Күп кенә кешеләр Мәскәү аркылы Татарстан делегациясе Кырымга килде һәм Мәскәүнең ниндидер күрсәтмәсенә үти диләр. Нәрсә әйтерсең аңа? Безгә беркем дә бернинди күрсәтмә бирмәде. Без үз теләгебез белән, үз иманыбыз белән, үз максатыбыз белән килдек. Чөнки Татарстан парламенты ул Мәскәү сайлап куйган парламент түгел, ул Татарстан халкы сайлап куйган парламент. Бездә 100 депутат һәм без тиз генә мондагы авыр хәлләрне, катлау хәлләрне белгәч, ишеткәч, тиз генә парламентны җыйдык. Парламентның карарын кабул иттек һәм парламент менә бездән 4 депутатны, 5 депутатны монда җибәргән карар кылды. Шуңа күрә biz татар халкы белән, Кырым татарлары белән, Казан татарларын бер кашанда Мәскәү кушуы белән без бер туган булмадык. Без инде 1000 еллар буе, берничә мең еллар буе бер туган. Моның өчен беркем дә безгә карар чыгара алмый. Һәм без бергә булганбыз икән, киләчәктә дә бергә булачакбыз. Һәм әйткәнчә, бу безнең иман эшебез, бу безнең күңел теләгебез. Biz киләчәктә дә Кырым татарлары белән һичшиксез бергә булачакбыз һәм алар безгә, без аларга ярдәм итешеп бергә яшәячәкбез. Идарә итүдә һәр халыкның бер тигез дәрәҗәдә катнашуы. Менә алар иң төплеләр шул. Кырым татарлары нәкъ руслар кебек үк, украиннар кебек үк бу урында, бу җирдә, бу дәүләттә тулы хокукка ия хуҗалар булып, монда тулы хокуклы халык булып яшәргә уйлыйлар, ниятлиләр. Билгеле, аларның таләпләре бүгенге көндә менә бүген үк кайберләре тормышка да ашырыла алмас. Без киләчәк планнар турында сөйләштек. Ничек итеп Татарстан белән элемтәләрне, икътисади элемтәләрне, мәдәни элемтәләрне тагын да ныгыту турында, уртак проектлар турында сөйләштек. Бөтенләй татар конгрессы белән милли мәҗлес арасында шартнамә килешү турында сүз алып бардык. Студентлар алмашу турында да фикер алыштык. Билгеле, булар һәммәсе дә киләчәк эше, әмма ләкин менә бу эшләр, бу планнар, бу хыяллар, бу теләкләр тормышка ашсын өчен иң беренче чиратта монда тынычлык урнашырга тиеш. Татарстанның бу яктан караганда тәҗрибәсе бик зур. Без нәкъ шушындый хәлләрне, нәкъ шушындый тарихны 90-нчы еллар башында кичергән идек һәм Аллага шөкер, без ул ситуацияләрдән, ул вазгыятьтән тыныч юл белән чыга алдык, ул мәсьәләләрне күпмедер дәрәҗәдә хәл итә алдык. Алар безнең бу тәҗрибәбез белән дә бик тә таныш, һәм аны бүгенге көндә искә алалар, һәм үзләренең дә исәпләре, теләкләре нәкъ менә шушындый юл белән киләчәктә Кырымда һәм Украинада тынычлык урнашуны телиләр.